Нәбирә Гыймаддинова. Кыргый. Садыкларга барып, энәсеннән җебенә хәтле төпшенергә дип талпынган Җәмилә кире пешән өеменә төртелде. Ярты төн җиткән, кеше уятып йөрү килешми иде. Җан тынычлыгы белән бергә йокы да качты. Ул әз генә чирем итеп алырга өметләнеп, кирпекләрен йомды. Онытылырга тырышып, меңгә хәтле санарга кереште. 10, 20, 30. Шу. Аңа 30 яшьләп баса. 30 елда 30 минут кына булса да бу якты дөньяга тууына сөенгәне бармы аның? Юк дисә алдашыр иде. Гомеренең 30-нчы җәе аңа берәү дә татымаган, берәү дә күрмәгән мөгъҗиза алып килде. Һәм аны, Җәмлү Җәмиләне, бәхет нурына кыендырды. Ул мөгъҗиза Җәббар атлы ир-егет иде. Ә бит елларны 5 кенә санга күчер. Эй Раббым, ник туганыңа үкенерсең? Идрис 15 тәүлектән соң атна 10 көн тәүфиклы ата мәче кебек үз алдына мырылдап кына йөрде. Йортта тыныч. Гадәттә зилзилә алдыннан дөнья ыеп, изрәп тора. Идрис тә шул халәттә иде. Ир Әсмәбикәгә дә сукмак яңартмады бугай. Төннәрен өйдә куна. Ләкин зилзилә купса, ягъни дуамал ир шыгырыннан чыкса, рәхим шәфкать көтәсе юк иде. Кыйналып, тән яндырып та көн көтәргә риза. Тик Әсмәгә гына бармасын. Шул сирәлчек белән арасын өссен дип теләде яшь хатын. Адарынып та куям инде. Фәлән карчыкка күлмәклек ситсы, фәләненә кашемир яулык илтеп бирер идем. Раббым, үзеңә көн-төн ялваруларымны әйтәсе дә түгел. Ялварам, сырыйм, тезләнәм. Йөртмә иремне чит ятларда. Бирмә Әсмәбикә ише азгыннарга. Ул минем ирем. Үз ирем. Күрсәт шуңа туры, гадел юлны. Акылына китер. Идрис ай буе өендә йоклагач, Җәмилә кинәнде. Күлмәклек ситсы, кашемир яулык адарынган карчыкларга бирелде. Бер көнне йомыш белән райүзәккә баргач, урамда колхоз рәисе Мөхәммәтшин очрады. Эй син, Баязитова, аласа әйберләреңне ал да, райпо ишек алдындагы машинага киреп утыр. Бергә кайтырбыз. Сиңа сүзем бар, диде. Авылга хәтле 25 чакрым иде. Җәмилә сөенеп ризалашты. Үзәктән чыккач кына Мөхәммәтшин арткы утыргычка сеңгән хатынга: Кибетче Гөлфия апаң пенсиягә китә. Аның урынына яшь кеше эзлибез. Идарәдә киңәш табыш кылдык та, сиңа тукталдык. Мәрхүм атаң Гыйлә Жабзый сату алуга маһир иде. Кызы да аңардан кимен куймастыр дидек. Акылың, сабырлыгың Аллага шөкер. Давай чистайга барып укып кайт, кибетче бул, сыерларыңны башкалар савар, диде. Яшь хатын агарынды, күгәренде. Мөхәммәтшин үртимәлле. Ничек инде Җәмилә укый ди? Идрисне япа-ялгызы калдырыпмы? Ире Әсмәбикәдән бизеп, аңа якынайганда гына ул тота да чистайга сыпырта имеш. Бит Идрис аш сыер сыман ашарга эзләп, чит болынга китәчәк. Көн кебек ачыклап баса бу. Күпме кыен татыганнан соң янә кавыштырсынмыни Җәмилә аларны? Кыстамагыз, Мөхәммәтшин абзый, диде Җәмилә үртәлүдән иреннәрен бөрештереп. Бүтәнне җибәрегез. Ник бармыйсың, Баязитова? Чабуыңа 10 балаң тагылмагандыр бит. Яшь вакытта укып һөнәр алып кал. Итү белмисез инде ник бармаганны. Я, әйтәлсә, әйт, Баязитова, тел яшергән оялчан килендәй кыйланма, диде рәис аның авызыннан сүз җебен тартып. Идрис ялгыз кала, Мөхәммәтшин абзый. Шул гына. Җитмәсә, Әсмәбикәдән арынган чаклары. Ничек арынган? Чапмый дим аның артыннан. Ташлады Әсмәбикәне. Төнлә гел өйдә була дип, көч хәл белән аңлатты Җәмилә.
Вәт син кая суктырасың икән? Менә мин сиңа әйтсәм әйтәм, Баязитова. Кемгә охшап бу тиклем бер катлысың син? Аңгыра дисәм, хатын-кыз үпкәләтермен. Анаң да, атаң да акны карадан айыралар иде сана. Өстерәлә синең ирең Әсмәбикә белән, вәт шул. Мөхәммәтшин бармагы белән тәрәзә пыяласындагы тапны ышкыды. Көппә көндез өстерәлә. Аның өчен озын кыска төннәр кирәкми алмам. 3 минутлык эш ул. Әбәт арасында да эшләнә торган эш. Сыйфат сорамыйлар бу вакытта, тизлек кенә сорыйлар. Кичә генә абзар стенасына терәлешеп маташтыралар иде. Басып кына, аягүрә генә. Иреңнең шәрә артына ата чебендә кунган иде әле. Ата чебен сасы ис ярата шул, дип шаркылдады шофер Сәлим. Төшәм, диде Җәмилә ишек тоткасын быргычлап. Җәяү генә кайтам. Башым сызлый. Ихтыярың, Баязитова. Авылга әллә ни ерак калмады. Минем тәкъдимне уйлап, исәпләп, җилләнә тәпиләрсең. Төш, диде Мөхәммәтшин. Бу хурлыкка түзәрлек түгел иде. Хатын җирне тырмап ауны елады. Димәк, азгын хыянәтче ир урлашуларыннан бизмәгән икән. Инде ачыктан ачык типтерә. Дөньяга оят җирләрен күрсәтә типтерә. Ходаем, яшенеңне камчы итеп, аяз көннәрдә суктыр шуны. Терелә яндыр. Әстәгъфирулла, тәүбә. Каргышым артык көчле. Артык, суктырмада, яндырмада. Тик нидер кыл инде, нидер кыл шунда, Ходай. Йылы күз кабаклары шешенеп, берни күрмәс, берни ишетмәс хәлгә җиткән хатынны кемдер җирдән күтәреп торгызды. Өстеннән тузаннарын какты. Бер читкә тәгәрәгән сумкасын кулына тоттырды. Аның янына мотоцикл белән Җаббар Сафин килеп туктаган иде. Тагын ирең кыйнадымы? Диде ул кырыс кына. Кыйнамады, иптәш Сафин. Алайса нигә елыйсың? Күңелем тулды да. Елыйм менә, иптәш Сафин. Кыр уртасында елап утыруың сәер, Җәмилә. Районнан кайтышыңмы әллә? Тик томалдан хатын-кыз яшь түкми. Ни эшләтергә соң сезне? Сафин аптыраган төсле аның тирәсендә әйләнде. Ул иреңнең бер тотып иманын укытмый булмас ахыры. Эшең биткәндер, ир белән хатын арасына тыкшынмасаң, диде үксүе басылган Җәмилә. Анысы эш муеннан. Минем карамакта 3 авыл. Кайсыдыр төшең белән минем сеңлемә охшагансың син, Җәмилә. Гел аны хәтерләтәсең. Безнең Наилә 19 яшендә кан авыруыннан үлде. Синең белән бер рәттән аны да рәнҗетәләр кебек миңа. Мескен бала, дип көрсенде хатын. Син, иптәш Сафин, дөрфалыгым өчен ачуланма инде. Бигрәк яшьли үлгән икән шул сеңелкәшең. Ул мәрхүмә үзенә бер җан, мин үземә дигәндәй. Зинһар дим, мине яклама. Ир суккан сайын милисәгә йөгермиләр. Авыл хатыннары бит без. Түзем, чыдам. Чыдам хатын җир кочаклап еламас, Җәмилә. Йыгылып та елаттыра, иптәш Сафин. Җәяү генә кайтасыңмы? Әллә миңа утырасыңмы? Авыл терәлеп тора бит. Рәхмәт яусын үзеңә. Яхшы сүзеңә, иптәш Сафин. Елап матур күзләреңне бозма. Хуш, Җәмлү Җәмилә. Ни гаҗәп. Шушы кеше юлда очрамаса, Җәмилә шартлап урталай сынар иде. Ул аның җаныннан саркыган ярасына бәйләүш каплады. Һәм әз генә булса да күтәрелеп, торып китәргә көч бирде. Дөрес, чәчтән сыйпап юатмады. Хәсрәтен сөйләттереп, кайгысын да бушаттырмады. Ә шулай да салмак тавышы, ягымлы күз карашы белән имгәнгән канатларны турайтты. Мөхәммәтшинның Идрис хакында әйткән ачы сүзләре алай ук чәнчеп авырттырмый башлады. Яңгыр төсле әкрен генә туфракка сеңде.
Капканы да сабыр гына ачып кирде хатын. Идрис ишек алдында җенләнә ат җигә иде. Аны эт сыман ырылдап каршылады. Раюзәктә көн үткәрәсең, томана. Шупрак-шапрак җитми сезгә. Мин пишән урларга барам. Ятып йокы симертмә, бушатышырсың. Әйе, диде хатын. Төнлә пишән урлыйсың, көндез. Нәрсә көндез, нәрсә? Ир акайып аңа текәлде. Җәмилә ишендә кайнаган ачуын Идрискә бөркемәкче иде дә тыелды. Көндез Әсмәбикәң белән киткелдәшәсең дисә, котырган эт умырып тешләячәк иде. Атлар карыйсың дим. Шулай дип котыл ширегәнми. Ату тетмәңне тетәрмен. Мүкәли, кыйылган тешләреңне ширемнән чүпләрсең. Исегездә тотыгыз, катын килмешәкләре. Телегезне дилбегә буе озайтмагыз. Бөкрегезнең бөкресен турайтырмын. Турыгызның төз гәүдәсеннән көянтә бөгәрмен. Шул чакта акылга сай каенсеңел яртылаш бөгелеп өйдән чыкты. Обой, диде ул еламсырап. Син бая чыбыркы түтәсе белән оркама тидең. Ә бөкрем никтер тураймады. Кансыз, диде Җәмилә каенсеңлесен кызганып. Ичмасам бу гынахсыз балага кул күтәрмә. Нинди ачуларыңны аласыңдыр. Сез кыз катын сәләмәсен шуплеккә сибереп түгәсе. Әсмәбикәне генә калдырып. Хатын телләшә башлавын сизмәде. Җанашны күрмәгәнгә 30 көн, диде Идрис күздә йоммыйча. 30 минут диген. Абзарда кемне кысканыңны оныттыңмы? Җәмилә ире йодрыгын тинәп өстенә ташланганчы тизеп калырга ашыкты. Сөйлиләр. Көлеп сөйлиләр сезне. Көннән күзегездә уялмый икән. Төнлә нәфесегезне ышлагыз хит, кешедән яшеренеп. Шак катарлык хәл. Идрис сукмады. Ашудан кашлары маңгайына сикереп менсә дә, ат җигүен белде. Ирләр эшли торган эшнең уятын тапкан берәүсе. Фу анаңны, диде ул сүгенеп. Әсмә белән булышма да, ярышма да син. Үзеңнең кем икәнеңне чамала да тик тор. Кем соң мин? Әйтеп бетер. Шуп, диде ир төкеренеп. Сиңамы Әсмәгә тиңләшергә? Аны ярсаң 3 хатын чыга. Шуңа гына өйләнәсең калган абый. Бөкре каенсеңел аркасының авыртуын онытып көләргә тотынды. 3 хатын эшләр иде йортта. Ату килен апа белән икәү генә өлгермибез. 3 хатын белән чиратлашып йоклар да идең. Прәс бөкремәче. Олы кеше сүзенә катышма. Синең сүзең олы кеше сүзе түгел, диде кимсетелүдән җаны әрнегән Җәмилә. Әдәм актыгы гына, хатын кыз хурлый. Күзе башы җимерелгән ир аны ишектән кергәндә үк чәйнә батты. Төн ката кайда сиберелдең эт сыңары? Мин төрмәдә чакта гүпшим тугарылдың мәллә? Буып күлгә батырасы әнчек. Пишәнлектә йокладым, диде Идриснең кесәсеннән пычак тартып чыгаруын күреп өне алынган хатын. Ирапым, Фирдәүсне ире Сәгыйд баскыч төбендә суеп ташлаган иде бит. Классташ Фирдәүсне. Туганыннан көнләшеп. Бу да имансыз кычкырырга да өлгермәссең. Күрше күләндә ишетмәс. Бер үзем йокладым, диде аркасына тирбәргән Җәмилә. Бер үзем, ялгызым. Бер үзең түгел ширегәнми. Сыер белән, диде Идрис, пычагын кире кесәсенә шудырып. Сиңа кем карасын? Катыкка буя быргытсаң, ни аш эттә яламас. Мин ирисе иснәтмәсәм, бөрышып картайыр идең. Хәер, тукта, кичәгенә күземә матур сымак күрендең. Ну-ка, брат. Карашкы күзләре белән аңа кадалды. Авызы колагына хәтле ярылды. Мин сез яшәү килешкән димме? Тәнеңә ит кунган димме? Гәүдәңнең сылулыклары диме, карчык? Я киләле. Җәмилә аны кулы белән этәрде. Капкада кеше бар. Кашкын йомран кебек җитез генә оясына чумды.
Капка белән җил генә шаяртып уйный. Хатын иркен сулады һәм идәнгә иелә төшеп: "Синең капчыгыңда нәмәстә ул?" дип сорады. "Тимер томыр", диде астагы тавыш. "Алтын мазар түгелмени? Күп белсәң тиз картаерсың. Анда район складын басканнар. Милиция җир бетереп каракларны эзли." Күзләре акайган Идрис атылып өскә чыкты. "Милиция уллардан эзлиме? Китәр идең төрмәңә", диде хатын. "Срогыңның яртысын уздырдың. Аннан чыккач та кара суга кайтмас идең. Монда сине өнәмиләр, һаман нәфрәтләнәләр. Хатын кыйнап та авылдашлардан яраттырып яшәп буладыр. Әмма дә уртак малына тиюне кичерми шул халык. Син бит артык зур җинаят кылдың. Колхозны коры казыкка калдырдың. Авызыңны җәлп әйтеп иртиргәмәсәнә, хайван тизәге. Милиция иберенчә иснәнәме?" Безнең авылга җитмәделәр әле. Ир астан юеш капчыгын сөйрәп чыгарды. "Мазыңда бәрәңге шыгырыммы?" "Җәй уртасында нинди бәрәңге ди?" "20 чиләк чамасыдыр." Җәмилә серле капчыктан күзен алмады. Күңел нәрсәдер сизенгән кебек иде. "Син бит төнлә алтын дидең." "Тимер ди, маңгыра. Базың сарайдамы? Милиция тикшергәнче шунда ятармын. Әйдә, пока мин урнашканчы капкаңны биклә. Ну, живо! Бүген печәнлектә сыер белән йокламассың. Мин дә менәрмен җылытырга. Аркага арка терәшербез, кырсакка кырсак." Җәмлә. Хатын-кыз таңсыклатты, шайтан. "Үлсәм дә бирелмим", диде хатын күңеленнән генә. Уен шул килеш йомып эштә генә сакларга да бит. Их, бу сөяксез телне. "Сагынсаң, Әсмәбикәңне чакыр", диде ул ишек яңагына сөялеп. Йөрәкнең ачудан шашынып тибүе тәмам хәлне алган иде. Идрис якын ук килеп, бүлтәйгән корсагын терәп басты. Мыскыллап: "Тәнең иртеләмимени? Әсмәгә бирмәс өчен утка баскан көннәрең хәтериләгеңнән иләнгән ахыры, түтикәй", диде. "Бик назланып маташсаң, яктым салдым идәнгә дә. Нишләтсәм дә үз катыным?" "Син Әсмәбикәдән чыгып киткән кеше", дип ыңгырашты хатын. "Әсмәбикәдән? Ну, тирес, тәки сүз көрәштерәсең. Ябасыңмы юкмы капкаңны? Урнаштырасыңмы иреңне аулак җиргә?" Үз йортында кабат күндәм кулга әверелгән Җәмилә базга юрган ястык ташыды. Ир соңыннан кисәтте: "Мин кушканнарны үтә, карышма. Ул вакытта без килешеп яшәрбез", диде. Теш ыржайтты. Ул хатыннан канәгать иде. Үз кубызында биетә иш. Ник ыржаймасын? Баз капкачын салам белән каплагач, Җәмилә Садыйкларга ашыкты. Нәрсә булса да белеп, ачыклап кайтырга кирәк иде. Зөлфия уңайсызланып кына түргә идәде. "Үз Җәмилә, өем азган-тузган гаеп итмә. Кайгылы көннәребез әле. Олы апа кызының киявын үтергәннәр. Район складын саклый иде. Үтереп, хөкүмәт алтынын талаганнар. Шуны күмешеп, җыештырышып кайтып кына кердем. Ланнар да урамда, күңелләрендә уен гына, идәндә себермәгәннәр. Сөйләгәннәр шул складны басканнар дип. Мескенем, киявегез булып чыккан икән. Ватып җимереп тә мәшәкатьләнмәгәннәр ди кыз. Сафа мәрхүм үзе ачкан ди. И әрәмдә соң, яшьли китте. Йыла бүлә инде хатыны. Үземнең дә йылый-йылый башым түнде. Кемнәр икән? Хәбәр юкмы? Бер Алла күз Җәмлә. Үзең ни бетереп йөрисең?" "Бетереп дип, мәйтәм барым әле, Садыйк язам икән, Идрис нәрсә икән?" Хатлары сирәгәйде. Икесе дә бергә инде, бергә. Күңелеңә авыр алма. Садыгымның башын Идрис кенә ашады. Идрис өркетеп яндыртты атларны. Безнең юаш мәхлук ничарадан бичара ярды аңа. Ник авырга алыйм, Зөлфия? Айын елга чутлыйм, кыз. Ялгыз башка тормыш арбасын тәгәрәтүе кыен. Каралты кура искерде, этсәң аварга тора. Үй нигезләре дә черегән.
Кайтса дим, сипләр, төзәтер иде. Димәк, Садыйк юк, дип нәтиҗә ясады Җәмилә. Әгәр ул өйдә качып ятса, Зөлфия җәелеп сөйләшмәс. Курку шом йөзенә бәреп чыгар иде. Бала-чагалы йортта сер саклыйм димә инде. Шуңа күрә Садыйк урманда сураядыр әле. Бигрәк башсыз бу ират халкы. Күпкә түзгәнне азга түссәләр диң. Менә тотсалар, тагын срок өстәп төрмәгә тыгарлар. Урман узак асрамас. Аның да күз теле бар. Үпкәләмә кыз. Идрис ай-һай холыксыз иде. Тәнеңнән кара бетмәде, гөл йодрык ашатты. Әсмәбикәгә йортка кирип тә йөрәгеңә тиде. Шундый кешене дә ир саныйсың тәкия. Төкер бәбәгенә. Имеш, милиция Жаббар сиңа күз атып йөри. Шәрбәннән бит ул, Сафин Рәис абзый малае. Зрә тәртипле аның балалары. Гайбәт, диде Җәмилә чәч төпләренә хәтле кызарып. Иптәш Сафин кибет хәлләрен белешүдән ары узмый. Ир хатыны янында ни калганды яңа? Минем бит ирем үлмәгән, исән сау Зөлфия. Кеше шандырма сөйләп. И, кыз, кеше төрткәнне төртәм. Бер дә башымнан чыгарган түгел. Үз җаеңны үзең кара тагы. Үз җаен үзе карап яши торган хатын булса, базга төшереп хәсрәт япмас иде Җәмилә. Яңгырлы төндә үк аңардан арына ала иде ул. Җебегән. Җан тән арып-талып кичкә керде. Идрисның пишәнлеккә чакыра-чакыра янавы әле дә йөрәкне чимердәтә иде. Ләкин Җәмилә чыкмады. Утын сүндерде, тәрәз ишекләрен бикләп, карават кырыена балта куеп йокларга ятты. Аның йорты олы юлдан ярты чакрым иде. Узган барган машина тавышларына колак салды. Җаббар авылга соң кайта. Аның мотоциклы тынык кына гөрелди иде. Мең тавыш арасыннан айыра иде аны хатын. Сагынам, диде Җәмилә. Бөртек-бөртек яшьләре яңагын чылатып изүенә тамды. Үлеп сагынам. Ничек сагынганымны әле генә аңладым. Әллә йөрәк аерылулар сизә микән? Бигрәк сулкылдап тибә. Җаббар өйләнмәгән егет. Җәмилә кияүдәге хатын. Кыйысында суы да кипкән, тәне дә үлгән. Бар наз сөюе, хатын кызга гына хас йомшаклыгы, нәфислеге Идрисның тупас йодрыгына эләгеп җуелган. Бәгыр каткан, тупасланган. Ул инде дөньяда ярату дигән нәрсәнең барлыгына да ышанмый. Ир затының яратып тәненә кагылуы, назлап иркәләп эндәшүе, яндырып иреннәрдән үбүе хәзер аңа бер кыргыйлык кына булып тоела. Җаббарга тиңмени мондый хатын? Янган, кигән, сүнгән, хиссез хатын. Бу сагыш каян бәреп чыкты соң әле? Сүнгән җаннар да бер заман дөрләп кабынырга сәләтлеме? Күрәсең. Нигә мин үз-үземнән яшерәм? Нигә үземне алдарга тырышам? Яратам бит мин Җаббарны. Яратам. Ник һаман Идрисне ирем дип тәкрарлыйм? Юк, ул ирем түгел. Ул үткәннәрнең кара шәүләсе генә. Башыма төшкән утлы таш, бәгыремә кадалган шырпы һәм гомерлек бәхетсезлегем дә ул. Имансыз Фәхретдин анагы. Иң моңсу җәй киче иде бугай. Хәтердә шулай калган. Фермадан кайтса, караватта бөкере кайын сеңел шыңшып утыра. Абый катыргы чумаданына күлмәк ыштаннарын салды да китте. Әсмәбикәгә кияүгә чыкты ахыры, килен апа. Кайчан китте? Бөкере тәрәзәгә барып капланды. Әнә тыкрыктан юырттыра, артыннан куган төсле. Кулында чумадан. Җәмилә ялан аяк урамга чыгып йөгерде. Әле соң түгел, куып тотып Идрисне кире бурам диде. Җилкенеп, ашкынып чапты. Эй, тиле хатын, сине ташлап качкан ир борыламы инде? Нәк борын төбендәгенә шап итеп көндәшенең капкасы ябылды. Әмма ул үҗәтләнеп аны этеп ачты.
Әсмәбикә эчке күлмәктән генә ишек алдында йөри иде. Алар башта чәчләре тузган, шашынган Җәмиләне күрмәделәр. Ир чемоданын куеп, чыркылдаган мәхшукасын кулына күтәрде. Күтәргәндә ябык гәүдәсе сыгылып чүгеп куйды. Әсмәбикә авыр иде. Идрис мышный баскычтан менгәндә генә Җәмилә җан ачысы белән кычкырып җибәрде. Идрис! Ир каушап Әсмәбикәсен аягына бастырды. Шунда гына шашкан хатынын абайлады. Син икән тәре бугаз. Яхшы чакта ычкын. Мин Әсмәгә йортка кердем. Кире кайт. Жүнле ир хатын эзләп йортка керми. Әйдә кайт. Хур итмә башларымны. Җәмилә чемоданга барып ябышты. Әйтерсең, чемоданга ире һич шиксез ярәшәк иде. Ачкан диләр Җәмилә. Кулагыңа мамык тыктың әллә аңгыра, дип үрдәк кебек чайкалып баскычтан сөяркә төште. Идрискәем белән без яшьли сөештек. Кыз кешегә өйләнәм дип әзрәк кәпрәясе килеп кенә син алганы. Шүт кенә кыз кеше белән яшәсен дип биргәнем аны. Җитәр, яшәдең инде минем чират. Буларны куркыныч төш кенә дип уйлап, яшь хатын бутын шиметте. Шиметкән җир авырта иде. Идрис, акылдан язма. Җәмилә иренең аягына егылып тезләреннән кучып ялына ялвара башлады. Кайт җаным, зинһарлап сорыйм, кайт. Кулың булырмын, төнге шәүләң булырмын. Бер алларыңа, бер артларыңа төшеп кадерләрмен. Син минем хәләл иремлә баса. Таймыннан. Идрис аны тибеп очырды да, чемодан белән бар көченә китереп сукты. Катыргы тартманың биге ычкынып, җиргә күлмәк ыштан, акча һәм Җәмиләнең кыз чактагы алка беләзекләре, муенсалары сибелде. Җебе шартлап өзелгән кызыл муенсаның вак-вак тимәләре тузанлы ширәм арасына тәгәрәште. Катты да калды яшь хатын. Маңгае тишелеп, кан агуын да сизмәде. Булай тетрәнгәне юк иде әле аның. Миңа, Идрис бүләге, кияү бүләге дип, Әсмәбикә мүкәли тимә беләзекләрне җыярга кереште. Җәмилә аңына килгәндә, бакча кыймаларына тотына тыкрыктан кайтып бара иде. Ул өйгә кермәде. Аңгы-миңге хәлдә, томан эчендә йөзеп, кыр ягына таба атлады. Кайнар йөзенә кичке тымызык җил бәрелде. Әз генә айната башлады. Тик күз алдында һаман җиргә сибелгән тимәләр тәгәрәшә. Һәр тимә әйтерсең әрнүле күз яшенә манчылган. Олы юл кырыена чүмәшкән хатын битен каплап калтырый елады. Маңгайыннан агып төшеп, ике каш арасында укмашкан кан яшь белән чыланып, бөтен йөзен буяды. И изге Аллам, диде ул. И изге Аллам. Бүтән сүз әйтә алмады. Аннан торып, юл буйлап китте. Нәкъ шушы сәгатьләрдә райүзәктән Җаббар Сафин кайтырга тиеш. Нигә аңа табан каршы барасың ул? Әйе, киңәш сорарга уйлый. Ирем бүтән хатын белән яши. Безгә законлы аерылырга кирәк. Гаризаны кемгә илтим дияр? Хәер, кемгә илтәсен үзе дә белә инде. Ярар, башка сәбәп табар. Мәсәлән, йорт-җир турында. Җәмиләнең нигезе тузган, ызбасы ишелгән, бер келәт кенә таза сау. Идрисның йортыннан кусалар, кая барыйм дияр? Югалай да димәс. Бер ничек тә димәс. Аңа хәзер сорау да, киңәш тә кирәкми. Аңа хәзер Җаббарның көлеп елмаеп, исәнме Җәмлү Җәмилә дип эндәшүе генә кирәк. Кил, диде иш. Ярдәм кирәксә тартынма, диде. Менә килә. Үзе каршы килә. Узган барган шоферлар кычкыртып үтте. Туктарга йөрәкләре җитмәде бугай. Ялан аяклы хатынның йөз кыяфәте имәнгеш иде. Ул ерактан ук нокта хәтлегенә күренгән мотоциклны шәйләде. Нокта зурайган сайын зурайып, аңа якынлаша иде. Җаббар нигәдер гаҗәпләнмәде.
Әйтерсең, аны башта ук кисәткәннәр. Юлыңда сине шашкан тиле хатын көтә дигәннәр. Сорашмады, төпшенмәде ир. Җәмиләне җайлап кына биленнән күтәреп, мотоцикл бишегенә утыртты. Һәм чакрым ераклыктагы Сөлшә елгасына борылды. Анда да сүз катмады. Култыклап су кырыена илтте. Башын идереп, канлы йөзен юды. Кулъяулык белән йомшак кына сөртте. Җәмилә җансыз курчак кебек кая бөксәләр, шунда бөгелде. Кая борсалар, шунда карады. Ул фани дөнья кешесе түгел иде. Юып җыеп тәртипкә китергәч, Җаббар аның бәләкәй кулын учына кысты. «Я, исәнме, Җәмлү Җәмилә? Яраң сызламыймы? Зинһар сорама. Ни булды дип тә? Китте инде. Каты хушлашкан икән. Үзем гаепле, иптәш Сафин. Жалу бирмим». Хатын кулын тартып алды. Иелеп, яр өстен чуарлаган бака яфрагын үзгәләргә кереште. Өзде дә, вак-вак тураклап суга ыргытты. «Я, тынычлан», диде Җаббар аны бу шөгыльеннән туктатып. «Суга кара. Су синең ярсуыңны басар. Теләсәң учак ягабыз. Төнге учак бик серле ул. Күктәге йолдыз сайын бер чаткы чәчри. Җирнең матурлыгын күк шулай үзенә суыра икән. Син, Җәмилә, сак бул. Күз нурыңны йолдызлар урламасын. Яшь кызларга сөйлисе сүзләреңне миңа әрәм итмә, иптәш Сафин. Җәмилә дим, акыллым. Без конторда җыелышта утырмыйбыз бит. Иптәш диюеңне ташла әле. Син алай китап сүзе сөйләмә. Милисә башың белән. Китапта моннан да шәбрәк язалар, Җәмилә. Әкият сырлыйлар. Булмаганны язалар дип кайнарланып бәхәсләште хатын. Синең соң яратканың бармы? Җаббар сак кына аның иңбашларына кагылды. Җәмилә өркеп читкә тайпылды. Нәмәрсәгә ул миңа сөю яратышу? Нәмәрсәгә? Май кебек ипигә сыламыйлар аны, диде ул баягыдан да битәр кызып. Ник бу егет Җәмиләне кытырта әле? Чыкты инде, чыкты. Яратам дип Идрискә чыкты. Яратам дип маңгай тиштерә-тиштерә яшәргә тырышты. Яратам дип түбәнлеккә төшә-төшә Әсмәбикәдән ир теләнергә чапты. Яратам имеш. Ниндидер җүләр уйлап тапкан аны. Баксаң, мәхәббәт юк һәм булмаячак та. Син җавап бирмәдең, Җәмилә, дип ашыктырды Җаббар. Авыл хатыннары авыз тутырып мәхәббәт турында сөйләшми, иптәш Сафин. Беткәнме ни сүз? Сыерың бозавың ничә? Каз тавык йомырка саламы дип тормыш хәлләрен сораш. Мин шуларны гына беләм. Һәм ул каш астыннан гына егеткә карады. Җаббарның күзләре күл кебек тирән иде. Хатын сихерләнгәндәй тагын карады. Тагын. Гаҗәп. Анда аның моңсу сурәте чайкала иде. Мәхәббәт дигәннәре чынлап та була микән дип уйлады Җәмилә. Кинәт аның да Җаббарга кушылып матур-матур сүзләр сөйлисе, онытылып көләсе шаярасы килде. Иштә дәрт тә кузгалды. Их, яр тутырып учак ягасы да, шул учакларга төшеп үзең дә янасы иде. Җан җылымлы син, кызкай, диде ир хыялга чумып рәхәткә тарыган хатынның кулын сыйпап. Җәмилә дерелдәп куйды. Йөзенә тагын баягы кырыслыгы кайтып, бәгыренә таш укмашты. Ул яна элеккеге куркак, мискин, агач Җәмиләгә әверелде. Кармак салма. Барбер балык чиртми, иптәш Сафин. Менә күңелең ачыла. Шаярта башладың. Мин шаяртмыйм. Үземне балык түгел дим. Беләм. Син бер кыргый чибәр. Көл-көл, иптәш Сафин. Ул кыргыйга ни әйтсәң дә ярый. Аннан дусларыңа Идрис хатыны белән су буенда чуерташ атышып уйнадык дип мактанырсың. Сез ирләр барыгыз да бер чыбыктан сөрелгән. Җаббар авыр сулады. Читкәрәк китеп басты. Нык ялгышасың, Җәмлү Җәмилә, диде. Мине аерым чыбыктан сөргәннәр. Туңасың ахрысы.
Әйдә ушакка бузыйк. Мин хәзер әнә теге әрәмәлектән коры сарыгына җыеп киләм. Сафин әрәмәлеккә юнәлде, ә Җәмилә авылга шылды. Бишара кайын сеңел һаман шыңшы иде. Аңа юату сүз әйтергә дә онытып, хатын көзгегә атылды. Кыргый шибәр диде Җаббар. Хакмы бу? Кайда аның ул шибәрлеге? Кайда? Булганында Идрис аяк астына салып таптады иш. Бу күзләрдә нинди нур калсын ди. Тумтулы хәсрәттән битәр анда шуртым да юк. Ак йөзе дә йодрык ашый-ашый күгелҗем таплар белән бизәлгән. Ул өстеннән күлмәген йолкып атты. Елаудан туктап янына килеп баскан кайын сеңел, анадан тума калган киленгә шак катып карап торгач, үзе дә ашыгып шишенә башлады. Ни акыллы, ни тиле икәүләшеп көзгедә чагылган шәрә сыннарын күзәтте. Мин матурмы, Зәмзәмия? Әллә Әсмәбикәме? Син матуррак, килен апа. Матур булсам, абыең ташламас иде әле дип, балалар кебек үпкәләп авызын турсайтты Җәмилә. Бүртергән борчак аша, килен апа, эшең зурайыр. Әсмәбикәнеке төсле. Абый симезләрне ярата, диде Бөкре шатыр-шатыр корсагын кашып. И Ходаем, бәндәңне җәзалыйм дисәң, акылын ал, диде хатын. Киен, Зәмзәмия. Иртәгесен ул төенчеген кыстырып кәнсәләргә Мөхәммәтшин янына китте. Укырга барырмын ахыры Мөхәммәтшин абый. Бүген үк түгел әле сеңлем. Көзгә генә. Ник сорамый җыендың, диде рәис төенчеккә ымлап. Айырылып кайтыш, диде хатын еламас өчен дерелдәгән иреннәрен тешләп. Куып чыгардымы? Үзе Әсмәбикәгә күчте. Әсмәгә? Мөхәммәтшин өстәлне чиеп атардай булып ярсып урындыгыннан купты. Кайчан? Кичә? Нуман камалай. Башын үзеп ыштан кесәсенә тыкмасаммы? Әсмәбикә барыгызны да тилертә икән, Мөхәммәтшин абзый. Кайсы тишегенә кызыктырасың шул хатынның? Шу сеңлем шаулама. Кем әйтә барыбызны да дип? Идрис белән аның өчен генә шәкәләшәсез инде, Мөхәммәтшин абзый. Кытырган үгез кебек борын тишекләрен киңәйтеп пышкыра-пышкыра ишекле түрле йөрөнгән рәис, син дә бер ир тота белмәдең, җебегән, диде. Нәрсә? Ирләрнең көйләү җайлау тимәсенә басалмыйсыңмы? Ишмаган шул сез, татар хатыннары. Көн озын лап-лап чабып арыйсыз да, хәлдән таеп ирегез янына түнкәясез. Сезгә идәндә 3 тапкыр юылсын, ашта 3 пешерелсен. Марҗала итмей. Атнага бер кәбестә шулпасы кайната да, бизәнеп ясанып, шерт-шерт сагыз чәйнәп эскәмиядә утыра. Төнлә сезнең төсле иренә арт бәлешен куеп йокламый, юха йылан рәвешендә шуышып ир кочагына керә. Милый ди, любимый ди. Шундый ул хәйләкәр марҗа. Ә сез көндез иргә идән юган аягыңны сал. Төнлә кит әле хайван, арыдым, йокларга ирек бир дип кенә акырасыз. Ярар, Мөхәммәтшин абзый. Марҗа булып булмады, бигайбә. Колхоз үй тергезергә булышмас микән? Үзем укырга киткәләгәнче, урманнан агачын кисеп ташыйсы иде. Сиңа әллә ни зур ызба кирәкмәс, булышырбыз. Миңа зур кирәк, Мөхәммәтшин абзый. Клуб хәтле. Менә дип бармак төртте рәис. Татар хатыннары искиткеч нәфисле. Үлә-үлә бирнә җыя, мал җыя. Хәзер йортта сала башлады. Сал, ирең әзергә кайтыр. Барыбер Әсмә белән яшәтмим, дуңгыз колагын. 5-нче бүлек. Төнлә 70 уянды Җәмилә. Сагайып тыңланды. Идрис ишек шакый кебек иде. Ул үрелеп балтасын капшады һәм балтаны сабыннан тоткан килеш таң аттырды. Иртән абзарга чыгып сыер саварга чүмәшкән генә иде, печәнлектә сагалап торган ир аның өстенә сикерде. Ну сытам хайван, ник төнлә бикләндең? Идрис аны җиргә ягырга маташты. Сөт чиләге бер кырыйга тәгәрәп китте.
Хайван, үзеңә генә бит хәзер. Әсмәбикә белән уртак түгел, әйдә, рәхәтен күр. Хатын бирешмәде. Кибеттә капчык күтәреп ташый-ташый беләкләре ныгыган иде. Карашкыны селтәп атып, сыер артына посты. Сыерыңның эченә пычак тыгып ишәкләрен агызам, кел дип, тамак төбе белән үкерде Идрис. Чынлап та, аның кулында пычак ялтырады. Ходай җиткергәндер. Шул чакта капкага даңдың бәрә башладылар. Чырайы көл төсенә кергән Идрис тиз генә пешәнлеккә шылды. Килделәр, диде Җәмилә җиңел сулап. Милисәдән килделәр. Йортның астын өскә әйләндерсеннәр. Тапсыннар шушы йырткычны. Ләкин дөбердәтүче Рөкыя иде. Ниткән капка биклә ул дип тиргәнде туганы. Әллә баюың җиттеме? Кибетеңнән яшник мал ташыйсыңдыр, мужит. Аракың да күптер. Җыйма, синең кәнфит суырырга балаларың, арак эчәргә ирең юк. Фәхретдин сәләмәсенә умизләтте үзеңне. Юнлы хатын әнә минем Вәсиләм кебек итәк тутырып бала үстерә. Әле һәммәсе көтүләре белән кунакка кайттылар. Ире ичмасам күгәршендә игелдери. Вәсиләм дип кенә тора. Бир әле кунакларыма пешереп ашатырга берәр чиләк бәрәңге. Бурычны яңа уңыштан түләрмен. Бирәм, апа җаным. Капчыгы белән тутырып җибәрәм, диде хатын эченнән генә коткаручысына рәхмәт укый. Бәрәңгем күп, бетсә тагы кил. И рәхмәт яугыры. Эреләрен генә сайлыйм әле дип кинәнеп баз ягына юнәлгән Рөкыяның юлын бүлде Җәмилә. Сыер сүзәр, туганым апа. Ишек алдында гына көт. Хәзер үзем апчыгам. Рөкыяны заткач, ул сәнәк тотып ишек янына килде. Үз алдына сөйләнгәндәй: "Син мине бергә йокларга кыстама", диде. "Өемә бәреп керүең генә җитмәгән. Җаныма да шакшы аягың белән узарга маташасың. Ирем түгел син", диде мич. "Кемсең, ахмак?" "Анысы миңа караңгы. Ирем түгел, тик түгел." "Фу, мисез. Һаман Әсмәдән көнләшәсеңме?" "Мен яныма, мен дим." "Һай, аңламасаң да аңламассың икән. Йөзләреңне күрәсем килми", дип ыңгырашты Җәмилә. "Килми. Бизүләрем бизмәннәргә салгысыз." "Карчык, эй, карчык", диде Идрис усаллык белән җиңә алмагач, тәмле телләнеп юмалап. "Хәт бер генә тапкыр күр инде иреңнең күңеленә. Яратып кына кычакла." Әсмәбикәң иркәләсен дип, хатын шапылдатып ишекне япты. Келәсен шудырды. Халык сабан туйга җыена иде. Җәмилә дә сату белән чыгарга әзерләнә башлады. Кибетнең тышкы ягына ябык дип язып илде. Әмма язган язуны күрми-нитми айкала-чайкала бусагадан Әсмәбикә тәгәрәп керде. Ул исерек иде. Яртылаш прилавкага авып: "Нит әле, язгы гөлем, ярты кило кәнфит үлчә", диде. Аны куып җибәрү бик мәшәкатьле булачак иде. Җәмилә сүзсез генә кәнфит үлчәде. Тик салмыш хатын китәргә ашыкмады. Төнә каты гүләйт ителгән, баш чатный. "Мужитсы 100 грамм әче суда йоттырырсың, Җәмилә. Матур син, Җәмилә. Түлке якмаган мич күк салкын. Синнән таш суыгы бөркелә. Шуңар ирең яратмады да. Темсездер дә син, әрем төсле. Капсаң чырай сытарлык. Тәмеңне белмәсә ир йокламый ул. Идрисең шуңар ташлады. Ирләр алар, җаным, сайлап ала тауарны. Син нинди? Син?" диде Җәмилә көчкә төкереген йотып. Үзе турында аның мондый ук бәяне ишеткәне юк иде. "Мин тәмле, кәнфит кебек суырмалы." Әсмәбикә зур күкрәкләрен биетеп алды. "Миңа ирләр сөлек төсле чытырдап ябышалар, Җәмилә малай." Ул дусты белән серләшкәндәй: "Син безнең Милисә Җаббарны беләсең бит", диде. "Вот ир, әме малай." Әме, дип үртәде Җәмилә. "Ул буйсын, ул капкара бедре чәч, ул тавыш, ул мыек, әме Җәмилә. Ялгыз ди, үзе үләнмәгән,
Яше дә самый ди, 32 ди. Бердән бер ир, диде Җәмилә. Мирауи, дип кеткелдәде Әсмәбикә. Дөнья бәһәсе ир малай. Сине шутка тыкмаган бердән бер ир дим, Әсмә. Минем байлык беләнме? Исерек масайып шап-шып күкрәгенә, арт чүмешенә бәргәләде. Бу байлык беләнме? Ничек кенә үземә аударам? Мин кәнфитне суырырга кызыкмаган ир юк, Җәмлә малай. Җаббарны син әллә бүтән камырдан әвәләнгән дисеңме? Җәмилә сынап. Бик ышынма? Идрисең кайтыр, диде. Идрис! Исерек хатын күзләрен шарландырды. Ул төрмәшеп чыга сиңа булсын, әмә. Ишәген ие белән кире бирәм. Туйган ул кандаладан. Миндә ирек, хөррият. Сафин Җаббарга ауқырам. Әсмәбикә акырып җырлый-җырлый чыгып китте. Стаканның кырыена килеп кунды бер чыпчык. Бүген төнлә кычаклатсаң, салып бирәм чукынчык. Әсмәнең лыгырдавы бәгырне көйдерде. Хатын кыз бит ул, ялганламас. Дөрес әйтер. Ирләр ширкандырырлык салкындыр шул, Җәмилә. Ягылмаган мичкә кем арка тирәсен ди. Менә нинди икән Җәмлү. Хәер, мич гаеплемени? Аңа тутырып якмагач. Алай дисәң, үзе теләми. Тикмәгә генә Җаббар аңа кыргый кушаматы такмагандыр. Кыргыйлар чытырманлы кар урманда яшәгәндә, Әсмәләр ир аулый. Бәлки, кайдадыр Җаббарның да сөйгән кызы бардыр. Нигә ялгыз син, Җаббар Сафин? Әллә Җәмиләне сагыштан үтәр өчен генә дөньяга тудыңмы? Кемнәрне кочагыңа кысып иркәлисең икән? Эй, егет! Нигә ялгыз син? Җәмилә сыман. Хәтерлисеңме? Яр буенда учак ягарга дип син әрәмәлеккә ашыктың. Ә мин качтым. Бер ярама икенчесе өстәлүдән курыктым. Әле генә ире йөз чиергән бәхетсез хатынны юатам дип алдап-йылдап шишендерергә күп кирәкми. Син бит әллә нинди серле йолдызлар турында сөйләдең. Бу кыргый затны бүтән эзләмәссең дип уйлаган идем. Чөнки Идрис юк. Мин төп йортыма кайтып, үземчә көн күрәм. Сиңа тәртип сакчысына биләмеңдәге кешеләрне рәнҗетсәләр, Явызны 15 тәүлеккә илтеп ябасы дип борчыласы түгел. Ләкин син эзләп 25 чакрымдагы урманга килдең. Мин бригадада бердән бер хатын кыз тирләп пешеп ирләр белән урман кисәм. Яңа йортым өчен бүрәнә әзерли идем. Ул синдәге аптырау, ул синдәге гаҗизлек, и Раббым. Кайт, синең өчен үзем эшлим дип бөтен кеше алдында куалый башладың. Ярый әле авыл ирләренең асылы җыелган иде. Ахырдан сүз гайбәт ишетелмәде. Урмандагы урманда калды. Ахыр күндерә алмагач, машинаңны каравылчы утарына илтеп куйдың да, безнең белән эшкә тотындың. Ирләр синең бу юләрлегеңне өнәмәделәр. Син тәртип сакчысы, тәртип сакла. Без Җәмиләне рәнҗетмәбез. Авыр күтәреп төшермәс. Ботак сатак кына тураклап йөрер, диделәр. Кичкә генә ризалаштың. Сине урман башына хәтле зата бардым. Күземә яшь тыгылган. Күңел йылый. Мин бәхетле дә, бәхетсез дә идем. Ә син бик җитди идең. Кемгә нәрсә исбатларга җыенасың, Җәмлү Җәмилә, дидең. Мин әйттем. Мескен хатынга шутламасыннар әле. Мин көчле, дидем. Урман кисеп кенә көч күрсәтәләрме дип шелтәләдең. Юк инде, иптәш Сафин. Баш күтәрмичә елап утырганчы, бер юаныч булыр ий салу, дидем. Син хушлашырга дип кулыңны суздың. Һәм озак кына бармакларымны учыңда кысып тордың. Шунда мин беренче мәртәбә ирләрнең кул җылысын тойдым. Ул җылы кан тамырларыма күчеп, бөтен тәнемә таралды. Капка төбенә илек бүрәнә кайтарып аударгач, мин укырга җыендым.
Син стансага да зата төштең. Станса марҗалары безгә борылып карап кала иде. Озын буйлы мәхәббәт ирнең җил исә дә егылырлык ябык, бәләкәй хатынны җитәкләп баруына гаҗәпләнәләр иде күрәсең. Син җитмәсә, иелеп битемнән үбәсең. Бу мөгаен абый кешенең сеңлесенә охшатып үбүе иде. Анда ел ярым укый җаным өтелеп бетте. Мин шул хәтле сине сагына идем. Кем итеп? Абыем итепме? Якын кешем итепме? Белмим. Үлеп сагына идем. Мәхәббәт җырлары ишетсәм елыйм. Мәхәббәт турында укысам елыйм. Урамда парлыларны күрсәм елыйм. Тәмам яңгыр болыты булдым. Барсын да ташлап, йөгереп кенә кайтасы иде дә. Юк. Горурлык җибәрми. Әнә Идрис, Җәмиләнең мие шулпаланган, укый алмас дип көлә ди. Әйе, ул сагынды. Кыз гомеренә кире кайткандай яратып, юксынып, хисләнеп аны уйлады. Әмма авылга аяк басуга, хис ярату оят бер нәрсәгә әйләнде. Биек үкчәле туфлиләрне, ачык изүле күлмәкне салып куеп, аякка резин галош кигәч, башка яулык бөркәнгәч, шит ят ирләр турында ялгыш та уйларга ярамый, дәртләнү килешми төсле. Алайда хис сүнмәде. Акыл тыйса да, ул кабынып, бәгырне шиметеп куя иде. Ел ярым эчендә хат алышып, хәбәрләшеп тормагач, Җәмилә аны өйләнгәндер дигән иде. Андый асыл ир ялгыз яшиме соң? Ул яшәгән. Очрашкач та Җәмиләдән күзләрен ала алмыйча, "Саумы, Җәмлү Җәмилә", диде. Машинадан алып кыр чәчәкләре сузды. Үзеңә охшаганнарын гына җыйдым. Булында чәчәк, күз камаша. Ләкин иң матуры минем каршымда икән бит. Бөтен гөлләрнең шибәрлеген үзенә җыйган, диде. Абау җаным, өзде дә шушы сүзләре белән үзәкне. Ят күзләрдән яшереп, бер сөенеп, бер көенеп яраткан шушы кешене Әсмәбикә үзенә ударырга тырыша икән ләбаса. Әгәр Җаббар җиңел генә аның тузагына эләксә, хушыгыз хыял өметләр. Хушыгыз. Шиертмәгез бүтән Җәмиләнең күңел тәрәзәсенә. Китегез. Кит. Хатын инде Җаббарны югалткан. Инде аны Әсмәбикә түшәгендә тоткан сыман эштән үртәлеп, эштән елап, сабантуйга әзерләнде. Бу үртәлү, бу күз яшьләре өйдә дә, эш белән кайнашканда да, булында сабантуй башланып сату иткәндә дә арттан калмыйча ияреп йөрде. Җанны камаган мондый газаптан тилерергә мөмкин иде. Әзрәк җилләнеп кил, мәйданда кызык, диде кулдашы Рәзинә. Мин үзем генә дә җитешәм. Җәмилә киемнәрен алмаштырып, ат чабышы карарга китте. Ләкин уен тамашалар белән мавыгып та онытылып булмый иде. Шул чакта төркем уртасында ук калган хатынның янәшәсенә этелеп-төртелеп кемдер килеп басты һәм ялгыш кына аның беләгенә урынды. Халык бирегә таба чабышкан атларга көч биреп кычкыра, кул булгый. Җәмилә генә тора таш төсле каткан иде. Кемдер сиздермичә генә аның кулын кысты. Бу кулның җылысын ул бер тойган иде инде. Җаббар, диде хатын күңеленнән генә иргә эндәшеп. Яратам җаным. Бик яратам сине. Ахыры телдән белдерергә кыюлыгым җитмәстер. Хатынның яшерен уйларын сизенгән төсле, Җаббар колакка пышылдап: "Исәнме, Җәмлү Җәмилә", диде. Җәмилә кызарды һәм төркемнең иң тыгыз җиренә кереп кысылды. Йөрәк күкрәк читлегенә сыеша алмыйча оча, талпына. Каядыр ашкына иде. Дөнья ямьләнде, булын җанланды, әйтерсең зәңгәр күк йөзе Җаббар күзләре булып аңа сөеп карый,
Кышлар сайравы Җаббар сәламе кебек ишетелә. Салмак кына йөзгән күпертмә болыт Җаббар мәхәббәтенең ни кадәрле саф, ни кадәрле ак икәнен искәртә иде. Бая гына кыршау төсле күңелне кысып авырттырган шик-шөбһә таралды. Сатылып бетмәгән товарларын саклап болында куна калган кибетчеләр кайсы кая авып йокы симерткәндә, ул күз йоммады. Аны көтте. Җаббар машина әрҗәсеннән күтәреп кенә төшерде. Без хәзер синең белән еракка, Сенчәле урманының иң яшерен почмагына барабыз, диде ул серле генә. Болынны урап үттеләр. Җиһан күктәге йолдыз айын кабызырга онытып, караңгылыкка чумган иде. Куркам, диде хатын тирә-яктагы шомлы тынлыкны тыңлый. Учак ягарбыз, диде Җаббар. Мин бер алан табып, кыргы исеме куштым. Сиңа охшаган үзе. Качмаса инде. Аланнар да качамыни. Әйтәмиш, синең кебек кыргый дим. Син гел качарга гына җайызлисең бит. Әллә адаштырыйм микән? Кайтыр юлны таба алмам шул, иптәш. Сафин, дип эләктереп алды Җаббар. Мин һаман иптәш кенәме соң? Аланда чыбык-чабык өемә әзер иде. Көндез үк хәстәрләп куйдым. Ату чыбык җыярга киткәч, юкка чыга торган гадәтең бар, диде ир, елга буендагы теге кичкә төрттөреп. Димәк, ул көндез үк минем хакта уйлаган, дип шатланды Җәмилә. Мин җүләр, аны Әсмәбикә кочагында дип тилерәм. Көнләшүемнән дөньям җимерелде. Җаббар шырпы сызды. Ялкын телләре төпсез караңгы күк гөмбәзенә үрләде. Кил, Җәмлү, диде ир. Һәм җиргә пиджагын җәеп, хатынны янәшәсенә утыртты. Җәмилә бу сихри төн китергән бәхеткә ышанмый иде. Кыюсыз гына Җаббар янына чүгәләде. Юри ирештерә Әсмәбикә. Салкын түгел, Җәмилә. Түгел. Йөрәгендә боз ятса, шушы аланда Җаббар белән таң каршылар идемени. Җитәр вакыт. Җан уяныр. Тән уяныр. Ул яраткан кешесенә бар җылысын бирер. Шагыйрь беләсеңме нәрсә ди, Җәмлү? Исеңдәме? Алан тутырып учак яктык. Безнең ялкын иде учакларда. Мәхәббәттән исереп икебез дә янып беткән идек ул чакларда. Нигә эндәшмисең? Мин сине тыңлыйм, Ярар. Иптәш Сафин дин. Син әллә ничек сөйлисең бит? Сандугач агач төбендә пысып тыңлаган әдәмнең сулышын сизсә, сайрамый, тына. Мин дә син кыргыйны өркетмәс өчен шагыйрьләр теле белән сөйләшәм. Сүлпәнләнгән учактан сирпелгән тынык ут шәүләсе Җаббарның йөзендә уйнаклады. Сүнәргә җыена, диде хатын. Тагын истикме? Әллә төн салкынмы, Җәмлү? Туңасыңмы? Төн түгел. Мин салкын. Мин бик салкын хатын. Нәрсә генә таптың соң миндә, Җаббар? Субханалла. Беренче тапкыр исемемне атадың, диде ир, аны кочагына алып. Кыргыем минем. Син салкынмы? Синме? Кояш кебек кайнар, камыш кебек сылу, бал кебек татлы син. Качма гына, яме? Моңарчы тинтәк, аңгыра чирегән ми дигән мыскыллау гына ишетеп яшәгән хатынның бу назлы сүзләрдән күңеле тулды. Ул Җаббарның куенына йөзен яшереп, тын гына еларга тотынды. Ир аның юеш битләреннән үпте. Елама, җаным. Бу безнең уртак төнебез. Синең чәчеңнән шомырт исе килә. Шәраптан да болай исермәсләр. Миңа сине кочаклап утыру шул тиклем рәхәт. Яшермә йөзеңне. Ялма, кыргыем. Җәмилә киеренкелектән кирпе сыман бөгәрләнгән иде. Ләкин
Жаббарның иркәләвенә тимер дә түзмәс, эреп агар иде. Аның да жаны уянды. Каткан тәне язылып, тамырларыннан кайнар кан йөгерде. Гүя мәхәббәтнең үлгән күзәнәкләре терелде. Үбә-үбә йомшарган иреннәре ут булып кызышты. Сөюләрем хак минем, Җәмлү Җәмилә. Шикләнмә, диде ир. Хатын суырылып кочактан чыкты. Кара төннең төсе үзгәреп аксылланган сыман иде. Аяк астындагы җир каядыр шуышты. Баш әйләнде. Ул да мәхәббәттән иләсләнгән иде. Эй Аллам! Бу бәхетнең гомере озын микән? Аны бит өендә карашкы сагалый. Юк. Бүген Идрисне искә төшермәвең хәерле. Бу төн Җаббар белән икесе өчен генә яратылган. Ирнең муенына сарылып, кара бөдрә чәчләреннән сыйпап, минем дә сөюләрем хак диясе иде. Тик нәрсәдер тота, җибәрми. Ушакны тергезикме, Җаббар? Ялкынны минем күкрәктән алыйк, Җәмлү. Артык яндырдың. Әллә бөтен кайнарлыгыңны миңа күчердеңме? Җаббар. Әү кыргый буланым. Син буларны кемгә сөйләвеңне аңлыйсыңмы соң? Мин бит Идрис хатыны. Үзең шулай саныйсыңмы? Юк, санамыйм. Бу хакта бүтән кузгатмыйк. Син минеке, Җәмлү Җәмилә. Кыргыемны кулга гына яләштерәсе кала. Урман аланында уздырган төннән соң Җәмилә үзен чын хатын кыз итеп тойды. Җанын төреп торган кабык салып ташланды. Бу мәхәббәт шундый кадерле ки, аңа йөрәк каны белән генә түләргә кирәк иде. Ул җиргә басмады, очты, ашамады, эчмәде, һава белән тукланды. Гүя канатлы фәрештә иде. Күңел үсмәгәнгә күрә шкафта киелмичә яткан күлмәкләр дөньяга чыкты. Гел җыеп каптырып куйган чәч дулкынланып иңнәргә сибелде. Кершән иннек көзге янына барып кунаклады. Кыскасы, ул яши башлады. Хатындагы сәер үзгәрешләрне күреп тишкенә шыгырдаткан Идрис теге көннәрдәге кебек ыжгырып аңа ташланмый иде инде. Базда сөрси, аның иченә курку уялаган. Ул курку җинси теләктән көчлерәк иде. Авылда ни хәлләр бар, диде карашкы, Сабантуйдан соң атна 10 көн узгач. Сабантуйлар гөрләде. Арыслан малае көрәшеп тәкә алды, диде Җәмилә, абзар ишегенә сөялгән җиреннән генә җавап биреп. Абзарда Идрис белән сугышканнан бирле ул ерактан гына торып аралаша иде. Идрис кытырып китте. Шуртымамы миңа Сабантуй белән пешмәгән тәкә. Ул Сабантуйның матурлыгын күрсәң иде. Син уен көлке яратмый идең, ахмак. Нәстә, җырладыңмы, бейдеңме? Урманда йөрдек. Сиңамы соң ул төндәге бәхет? Сиңамы тагы? Кабыргаларыңны шүрәлеләрдән кытыклаткансыңдыр, ахмак. Бик хихахайлыйсың бу көннәрдә. Миңа ул Сабантуйың пычагыма кирәкме? Авыл хәлләрен сөйләдем. Складны кемнәр баскан? Ике аяклы җиннәр. Кысыр хәсрәт белән янма әле. Кайчан тоясың йортымнан, шуны әйт. Күпме чыдарга сиңа? Кая китим, Атаң башынамы? Хит җир читенә алак. Алактырмыйтыр, яме? Сикереп чыгармын да ботыңнан тотып стенага шәпәрмен. Эшең дә бетәр, миссис Тавык. Хатын сүз көрәштермәде. Синнән барысын да көтәргә була, йырткыч, диде.